Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Бүген бездә Иркутск өлкәсеннән, Чуна районы, Чуна бистәсеннән килгән кунакларыбыз бар. Алар Финдия Дәүләт Хуҗина һәм Фәндилә Мөлекова. Исәнмесез, хөрмәтле кунакларыбыз. Исәнмесез. Ничек килеп җиттегез? Ничек кәефләрегез? Бик әйбәт килеп җиттек, әлхәмдүлиллә. Кәефләребез дә әйбәт, яхшы. Казан ничек каршы алды сезне? Бик йылы итеп алды, каршы алды. Рәхмәт. Без әлбәттә инде менә чит төбәкләрдән милләттәшләребез килсә, татарларыбыз килсә, һәр вакытта да башта сорашабыз. Ничек анда безнең милләттәшләребез, ничек яшәп яталар, кәефләре ничек? Инде менә хәзер бу пандемия чорында әлбәттә саулыклары ничек дип тә сорыйбыз. Менә бераз гына шулар хакында сөйләп китегез әле. Әлхәмдүлиллә, әйбәт кенә эшләп торып яталар татарлар безнең. Пандемияда бездә бик алай каты булмады, әлхәмдүлиллә. Шулай итеп менә хәзер тырышабыз бергә менә пандемиядан соң менә әзрәк шул дисәң инде безнең общение бергәләп шул оешма белән мәчет төзү белән бик җыелдык. Менә мин беләм, сез Казанга да бит инде Казан күрергә генә дип килмәгән. Сез бик зур хозур белән килгән кешеләр. Әйме, сезнең максатыгыз шушы Иркутск өлкәсендәге Чуна районы, Чуна бистәсендә үзегезнең мәчетне торгызу, мәчетне булдыру. Әйе, шулай. Бүгенге көндә гомумән мәчетнең урыны бармы? Безнең мөселманнарыбыз анда намазларны, дини бәйрәмнәрне кайда үткәрәләр? Менә безнең бар аренда дигән урын, ансында ничкәдер шулай булды бездә. Ул помещение принадлежало отдел культурага, аны на продажу шулай выставить иткәннәр, без калдык урынсыз, бер урында булмады. Башкара инде без үткәрдек иде. Менә безнең Хатима апа Снеткова, ул безнең краевед, безнең күп белүче безнең тарихны. Аның инде күп үткәрелде, менә җитәк мәҗлесләр үткәрдек, бәйрәмнәр үткәрдек. Аннан соң инде менә шулай бит бу кеше инде үткәреп генә үзебезнең ни булсын дип инде. Әлбәттә инде бөтен кеше җыела торган, әле бит ул кеше өенә килү бит әле бераз тарсындыра да. Бөтен кешене сыйдырмаска да мөмкин. Мәчет булса инде ул икенчерәк. Шулай итеп без менә общество, регистрация обществоны инде бергәләп зарегистрировать иттек, документларын ясадык, алдык. 2009 елна регистрация. 19 елна регистрация үтте. Аннан соң инде шул урыны белән, участок белән йөрдек. Бик озак йөрдек карап, башта бер әллә ничә участок безгә предлагать иткәннәр, алар инде бик ничка инде дисәм, бик урыннары килешмәде инде, анда йөргәндә. Туры килмәде. Әйе. Аннан соң инде бездә менә бер кеше, шундый татар кешесе бар, олы кеше, Раис Максумович Сабиров. Ул хәзер инде пенсияда, но эшли ул начальника земельного отдела. Шуның белән шул кешегә чыгып, инде сөйләшеп, ул безне менә аңлады, ул бит бөтен урыннарны безнең анда белә, бистәдә. Инде аны белән бергә урын эзләп, бер урынны менә шулай ул чыгарды, администрацияга шул урын белән обратиться итегез дип. Ул арендада, может, администрация сезгә менә каршы килер. Ул шул урын белән чыктык инде администрацияга, әлхәмдүлиллә. Купладылармы? Безгә бирделәр ул урынны. Ул инде минем бистәнең ничкәдә центр үзәгендә. Бөтен коммуникациялары бар. Урыны бик матур. Барысына да бик ошады. Анда остановкаларда, железнодорожный вокзалда, рядышком, шунысы да әйбәт, безнең әбиләр бит. Тоже аны да бик уйлыйбыз аларга булсын дип. Гомумән, сезнең бистәдә татарлар күпме? Күп яшиме? Бар. 1000 кешедә. Өлкәннәр күбрәкме, яшьләрме?
Олылар инде хәрби артык күп түгел, конечно. Но яшьләр бар. Яшьләр кала, яшьләр бар. Ну, бар, еще яшьләр бар. Вот инде менә шуның өчен тырышабыз инде, чтоб нескедер мәчет нитергә, тезергә. Яшьләрне нескегәдер үрәтергә. Олылар бит бетеп бара. Шуның өчен менә яшьләрне үрәтергә кирәк. Динебезне, гореф-гадәтләребезне күңелләренә сеңдереп калсыннар өчен бит. Шуның өчен инде кирәк безгә мәчет. Шуңа тырыштырабыз менә. Бик нык тырыштыра бирәбез инде. Яшьләр арасында дингә тартылучылар, татар телен белүчеләр бармы? Менә сез үзегез татарчаны әйбәт беләсез, читтә яшәсәгез дә. Ну, артык нык итеп инде нык белмиләр һәр яшьләр, конечно. Но хоть Мәчет булса, аларга анда татар телен өйрәтеп булыр иде, бит, курслар оештырып булыр иде. Шуның өчен инде тырышабыз бик. Мәчетегездә эшләр өчен имамыгыз бармы авылда? Ну, бар. Менә тырыша, бер безнең үзебезнең тоже кеше, татар кешесе. Хәзер инде пока үзе өйрәнә, но дальнейшем инде уйлыйбыз, что укырга барыр дип. Укыр дип инде, конечно, что кирәк. Менә кирәк. укырга барыр дигәннән сез бит әле безнең гомумән Казанда менә шушлай дини белем алып, инде законлы рәвештә имам булып кайтып мәчетләрдә эшләү мөмкинлеге бараннарысын яшь кадрларга бит. Сез бит Казанда да әле бөтен дөнья татар конгрессында гына түгел, безнең биредәге башка дин әһелләребез белән дә очрашып, фикер алыштыгыз, кемнәр белән очраштыгыз? Без әле булдык бүген Камил хәзрәт Самигуллинда бездә. Аның белән дә очраштыгыз? Аның белән очраштык. Ну, башта инде без чыктык ничка, без проект эзләп чыктык. Проект эзләп интернетта инде. Менә нинди ниләр мәчетләр төзелә Татарстанда карадым. Интернетта менә чыктым эш мәчеткә, Тынычлык, Тайфык и Рахматулла. Сезнең күңелегезгә хуш килгән проектлар. Ну, белергә инде ничка аларның опытларын, ничка финанс, ничка эш апарырга барысында. Ну, күбрәк инде менә мечеть Рахматулланы, аны менә ТНВ планета бездә бар. Аны да менә телевизордан карап инде ничка алар менә 6 кеше 2000-гә генә тотканнар дип, менә үзебезнекеләргә дә шулай сөйлибез. Бездә менә Алла бирсә, Аллаһы Тәгалә шулай эшләп безнең бездә башкарып чыгарбыз дип әйме. Ихлас күңелебез белән, әлхәмдүлилләh, иншалла булыр дип телибез инде. Рустам хәзрәт Ясавиевка чыктык. Вот, анырга шылтыраттым. Ул инде бик менә безне каршы алды. Безгә бик күп ярдәм анын, безне кешеләр белән очрашу белән дә менә без Ильяс хәзрәт белән безне таныштырды. Аннан соң менә конгресска чыгарды безне. Инде хәзер Камил хәзрәт белән дә очраштыгыз. Хәзер инде Камил хәзрәт белән дә очраштык, вот шулай итеп. Менә хәзер инде үзегез өчен проектны билгеләдегезме? Нинди сезнең мәчетегез булачак? Инде күз алдыйсызмы? Әйе, без менә проектный организация ОСТыга. Менә башта белмичә эзләгән инде каян чит өлкәләрдән нинди бар проектлар. Аннан соң инде менә чыктым тоже интернетта шул ОСТы проект мечети дигән. Вот сөйләштем Искандер белән и аның белән шылтыратып инде шулай, ну, килеп инде бөтен менә безнең нәрсә ничек телибез аларны телефондан нитеп булмый инде. Әйе, күзгә күз күреп очрашып, аралашырга, сөйләшергә кирәк бит. Шулай, ну, шуның өчен дә менә килдек. Менә ул алар безгә проект эскиз ясадылар. Эскизны. Менә Камил хәзрәткә дә күрсәттек без ул эскизны. Хәзер мәчетне әлбәттә салу өчен ул финансларга барып, акчага барып төртелә бит инде, әйме. Аңлавымча, Иркутск өлкәсендәге татарлар шулай ук моны үз көче белән салачак. Ләкин үзегез генә барыбер үз көчегез белән генә салу мөмкин нәрсә түгел. Ул бит инде мәчет теге үй салу, мәчет салу ул зур нәрсә. Кемнәрдер әле моны белмәскә дә мөмкин, бит ярдәм итәргә теләп тә әле сезнең бу уйларыгызны белмәскә мөмкин.
Сезгә ничек мөрәҗәгать итәргә? Менә бу оештыру эшләрен ничек алып барасыз? Сезгә ярдәм итәргә теләүчеләргә нәрсә эшләргә? Biz инде башта үзебез чистартык урынны. Башта 46 кеше бездә җыелды. Чистартык урынны, аннан соң инде коймак кыйдык. Аннан соң инде менә акча үзебез акча җыеп, үзебез акча җыеп, үзебезнең кешебезне, үзебезнең Үзебез эшлибез, үзебез эшлибез бергәләп шунда. Күңелле итеп эшлибез, әлхәмдүлиллә. Менә майда 4 субботник үттек. Каждый субботага җыелабыз. Сагат 9-дан 10-га кадәр бер кем кайтасы килми, бер кем дә арымый да. Халык теләп катнаша. Бик теләп, шундый белән нитеп дәртләнеп бик катнаша. Шулай итеп менә куйдык бер хозпостройка дигән инде шулай. Ну, брустан инде Кырылма ясадык. Ул инде кырылманы шулай эконом вариант тоже ясадык. 42 квадратный метр ясадык. Ну инде бездә теге елны тулын 19 елны булды наводнение, ну. Су басты. Су басты. И бездә күп авыллар да эләкте. Вот шул инде су баскан авылларны иләрне под разбор инде эшсезрак саталар. Менә без шул материалларны алдык инде. Бугышты материалларны шуннардан төздек. Шул постройканы. Сезгә ничек мөрәҗәгать итәргә була? Сезнең Инстаграмыгыз бармы? Сезнең ниндидер төркемегез бармы? Интернет челтәре аша табып буламы сезнең? Була, безне табып була. Бездә Инстаграмда Чуна мечеть диелгән. Аннан соң безнең картабыз бар. Ачтык, менә шул картага җыябыз акча, безнең бухгалтер бар. Ярдәм итүчеләр, инде финанс ярдәм күрсәтүчеләр сезне белеп бармы? Ну, без әле үзара гынамы? Күбрәк үзара гына. Ну, безнең бер шундый әбиебез бар, әлхәмдүлиллә. Ул инде әби аның беркемдә калмаган, балалары юк. Ул үзе дә шулай менә калды, ничек әйтергә. Җатим дип әйтергә була. Ул исез дә, ул квартирасыз да. Менә шулай итеп ул бик ярдәм итә безгә. Пенсиясеннән гелдә салып тора инде. Мине ул инде ышанып, мине дә шунда ештырырсыз дип инде. Ул бик исем фамилиясен дә әйтик әле. Муратова Вафираби. Вафирабигә Ходай саулык бирсен, әйме шушы изге гамәлләре өчен. Ходай Аллаһ Тәгаләне үзендә зурласын. Хөрмәтле кунакларыбыз, менә мәчеттә булыр Алла бирсә бит. Менә ул мәчетнең эшләрендә бергә җыелып, өлкәннәр дә, яшьләр дә җыелып, бергәләшеп намазлар укый торган, гаит намазларына җыела торган көннәр килеп җитсен сезгә. Менә бу көн мәчет салгаш кына түгел, әлбәттә мәчет салганчы ук менә шушындый матур юлларыбыз, матур бәйрәмнәребез алар үткәрелеп торырга тиеш. Менә сез үзегезнең төбәгегездә нинди бәйрәмнәрне яратып үткәрәсез? Менә халыкны күп итеп җыеп. Без инде Курбан бәйрәмнәрен үткәрәбез, мәҗлесләр үткәрәбез, Ураза бәйрәмен үткәрәбез. Менә әле шул участокта үткәрдек Курбан бәйрәм, курбан чалдык шунда. Шул участокта курбан чалдык. Намазны, беренче намаз үткәрдек шунда, бәйрәм намазын. Вот. Ну и шу кырып әзрәк кояштан, яңгырдан шулай әбиләргә урын ясап, стәлләр төзеп шунда җыелыштык. Шунда матур каеннар астында шулай җыелыштык. Балалар да йөри безгә, эшлиләр, субботниклар да эшлиләр, балалар киләләр. Менә яшьләр ничегрә? Хәзер бит инде заманалар үзгәрә, барыбер яшьләрнең аларның дөньяга үз карашы, никахлашып иләрешү дигән, никах туйларын үткәрү дигән нәрсәләр менә сездә ничегрә? Ул хәзер юк бездә. Шуның өчен менә без телибез дә шул возродить дигән сүзне. Яңадан кайтарырга телисез. Исем кушу, шуларны телибез инде. Ну, яшьләр инде бик ярдәм итәргә, алар да эштә, алар заняты, менә кем инде пенсионерлар күбрәк шулар катнашалар. Ну, инде тырышабыз ял көннәренә субботниклар ясарга. Кеше
Без Татарстан халкына үтенеч итеп безгә мәчет төзү эшенә булышырга ярдәмгә бик сорыйбыз инде. Аллаһы Тәгалә ризалыгы өчен. Амин, амин. Бәлки чынлап та менә безнең тапшырыбызны караганнан соң, гомумән Татарстан халкы гына түгел, безнең читтә яшәүче милләттәшләребез бар. Шушы Иркутск өлкәсендә, ул Иркутск өлкәсе бит әле шуна бистәсе белән генә бетми. Гомумән зур территориядә ярдәм итәргә теләүче безнең татарларыбыз, милләттәшләребез бар икән. Без аларның һәммәсендә шуна авылы халкына булышырга, ярдәмләшергә чакырып калабыз. Хөрмәтле милләттәшләребез, без сезгә бу изге гамәлегездә, бу изге эшегездә уңышлар телибез. Ходай кушып җиңеллек белән, күңелегезгә хуш килгән, авылыгызга, бистәгезгә нур чәчеп тора торган мәчет салып чыгарга насыйп итсен. Ул мәчетнең манараларын, айларын куйган вакытларда сөенешеп без моны башкардык дип әйтергә насыйп булсын. Инде менә мәчет төзелгәчтер, гомумән мәчет төзелеше барышы хакында сез безгә WhatsApp аша фотоларны җибәреп торыгыз, хәбәр итеп торыгыз. Без аларны үзебезнең Бөтендөнья татар конгрессы сайтында куеп, бөтен милләттәшләребез белән сезнең өчен сөенеп, куанып, менә шул сезнең эшегезне күзәтеп барабыз. Менә шушы матур гамәлләр тормышка ашсын дигән теләк белән мин сезнең белән саубуллашам. Амин. Рәхмәт, рәхмәт зур. Хөрмәтле милләттәшләребез, бүген безнең студиябездә кунакта Иркутск өлкәсеннән, Шуна районы, Шуна бистәсеннән килгән милләттәшләребез иде. Әңгәмәне Энҗи Шәһетдинова алып барды. Киләсе очрашуларга хәтле саубуллашабыз. Исән сау яшәгез.